bir никадарdır ауыр минутлар үткәндә Маратка мөрәҗәгать иткән идем аранжировкалар белән ярдәм итәргә дип һәм ниһаять без аң белән төннәр буе таңнарга кадәр шушы аккышлар мәхәббәте абыема Синнэн башка дигән җырларның аранжировкаларын эшләп алдык һәм инде Маратка чыннан да һәйкәл куймалы менә Бауман урамында бер йолдыз да куер идек чиратта гына тотмаса Марат сиңа чын күңелдән зур ижади уңышлар телисе килә һәм инде тагы да бергә эшләнгән иҗат җимешебезне бүләк итәсе килә Синнэн башка Beylendiler şeşler şeşke Dünkü küpte yanan yıldızlarda Kirgenide şahı tüske İsimlerini yazıp koyduk ya başka Yaşak bulmaz gibi gidesinler başka İsimlerini yazıp koyduk ya başka Yaşak bulmaz gibi gidesinler başka Sinem başka İzindeme nazlı diller